Rayıttaşlar oğul полностью яна. Октанаш районының Буаскүл ауылы атна башында биредеги кытышкыш янгын 5 йортны күлге әйләндерде. Ут йортларга кыры үлән яндырганда күчкән дип фаразлана. Территорияларны менә шушындый кыры үләннән һәм шүп-шардан вакытында чистартмауда янгыннарга китерергә мөмкин дип белгечләр. Бигрәк тә әлеге хәлләр торак пунктларга һәм бакчачылык ширкәтләренә кагыла. Быел гына шундый 370 янгын теркәлгән, бу барлык янгыннарның 3-тән бере диләр. Кайбер көннәрдә янгын сүндерүчеләргә көненә 50-шәр тапкыр ут сүндерергә чыгырга туры килә. Бу хакта бүген гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләштеләр. Кытқарушылар әйтүенчә, республиканың 24 районы язгы җәйге янгын куркынычы сезонына өлешчәгенә әзер. Основным недостатком является зарастание населенных пунктов сухой тунистой растительности. Төп жетешсезлекләр тұрақ пунктлар тирәсендә кыры үлән күп булу, аларны жиыштырмау белән бәйле. Шулай ук йортлар белән урман арасында янгынга каршы пласа җитәрлек булмау. 17 районда минераллашкан паласалар норматив таләпләргә туры килми. 2000-гә якын авылда су белән тәэмин итү чыганаклары аз, яки бөтенләй юк. Кайбер җирлекләрдә янгын сүндерү техникасы инде 5 ел ремонтта исәпләнә. Ә бу исә турыдан-туры кеше гомеренә бәйледер Рөстәм Нигъмәтуллин. Ул районнарга дәүләттән машиналар кайтарылуын, әмма җаваплылык булмау турында катгы итеп әйтте. Мы местное самоуправление машин выделяем, на депо машин выделяем. За техникой не следите, но вы поймите. Җирле үз идарәгә машина бирәбез, ә сез техниканы карамыйсыз. Мондый авылларга янгын сүндерүчеләр вакытында килеп җитә алмый. Шуңа ирекле дружиналарга бирелгән машиналарны карап торырга кирәк. Бу таләп кенә түгел, бу халыкның иминлеге дә. Торак йортлардан тыш бу сезонда янгын куркынычы яны торган тагын бер зур тармак урманнар. Былтыр Татарстанда бер генә урман янгыны да теркәлмәде. Быел яз иртә килү сәбәпле хәзер үк сәгать саен ут чыгу урыннары ачыкланып тора, ди министр. Бүгенге көндә менә уже 300-дән артык термические точки безнең профессиональный телдә инде тәләү безнең системабыз издаем Рослесхоз система авиале сохрана буенча кендә фиксироваться ителә. Ул бит инде кешедән тора. Менә кемдер сүндермәгән сигаретаны ныргыта, кемдер зыян иттереп кенә менә үзем карап торып яндырыйм генә әле яңартыйм дигән кебек халыкның бит менә әле күптән килгән еллардан инде бар яндырып тизрәк яшелчә чыга башлар дип инде. Быелның 17 апреленнән 10 майга кадәр исә республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. Бу чорда кыры үлән ягуда ачык утта ризык пешерүдә тыела, моңа температураның югары торуы сәбәпче ди синоптиклар. По предварительному прогнозу до 18 числа практически республика будет оставаться без осадков. Фаразлар бойынша 18 апрельге кадәр республикада яуым төшем көтелмей. Көндіз температура 17 градуса кадәр көтәріліп, янғын қорқынышы 3-ші класқа жетешек, орына білән 4-шіге. Демек, бүгіннен қорқыныш турында кисәту таратылар. Шуңа мақсус режим 17-сінден гене кіртілсе де, бүгіннен ұқ ұшақ яқмасқа кенеш етелер. Лет 15-20 назад не соблюдали, сгорел соседский участок. 15-20 ел әлік біздің бақшада қағидаларына өтеме арқасында көрші йорт янған еді. Шуңа шиклеулер кіртуге оңай қарайбыз. Участокларда янма үзебездә кагыйдәләрне үтибез. Шашлык пешерер өчен режим беткәндә дә көтеп торып була. Ярабый, ягырга. Опасно уж это, может и все сгорит. Сейчас тем более вот ветер, какой ветер. Янгын куркынычы булган чорда штраф 2 тапкыр арттырыла. Физик затларга ул 20 000 сум, юридик затлар өчен 800 000-гә җитергә мөмкин. 90% всех техногенных аварий Техноген аварияларның 90% кеше гайбы белән килеп чыга. Үлән үзеннән үзе яна башлаган очракта да тикшереп карыйбыз, кемдер шише атып калдырган була. Ул кыяшта кызган, жылынган да шуннан башланган. Әле бу үзләре үләнгә ут төртүчеләрдән тыш. Нәтиҗәсе күз алдында. Аннары булышык дип хат яза башлыйсыз. Бу хәлгә китереп җиткермәс өчен һәр кешегә аңлатырга кирәк. Авыл җирлеге башлыклары һәр кем белән сөйләшергә, кисәтергә тиеш. Өлкәннәр һәм социаль яктан җавапсыз кешеләргә аерым игътибар кирәк дип белгечләр. Шуңа кыска вакыт эчендә янгын куркынычы булган урыннарда минераллашкан паласаларны яңартырга, территорияларны кыры үләннән чистартырга, янгын була калса, су алу өчен чыганакларны барларга, гадәттән тыш хәл очрагында кисәтү системалары төзеклеген тикшерергә киңәш итәләр. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйитова, Яңа Гасыр каналы.